Hayırlı günler, hayırlı kişiler. İjadi kanalıma hoş geldiniz. Kadirli tыңлаушыларым, bugün men sizge ijatımның yol başını qaytırga çakıram hem özümнің en birinci hikayelerimden birisi Şöyle dip atalganын okırga tilim. Şöyle, hikaye, автор Ayzire Gireyeva Akçura. Күзгі түннәрнең эч пошыргыч караңгылыгын ертып, bir шәүлә килә. Ул исерек кебек, әле бер якка, әле икенчесенә чайкалып, бик акрын атлый. Туктый хәрәкәтләнә. Көн буена яуган пыскак яңгыр юлның тәмам измәсен изгән. Авыл халкының теңкәсенә дигән бу яңгыр ахыр замангаcha туктала белмәс кебек. Мондый төндә урамда шәйләнгән шәүләнең Ходай бәндәсе булуына шикләнеп тә куясың. Әкиятләрдәге явыз албасты җиннәр искә төшә, куркыта, шомландыра. Кинәт тагын сискәндереп, юл читенә җыелган күлдәүккә нидер шапылдап килеп төште. Дөресрәге сузылып ауды. Ул да булмады, шәүләнең сүгенгәне ишетелде. Сүгенү әдәмчә иде. Куллары белән былчыракка таянып бик озак азаплангач кына турайып басты. Аннары ул урам башына, каравыл йортына таба юнәлде. Караңгылыкта шәүләнең кара сихерчеләрнең каргап әйтелгән сүзләре кебек сүгенгән тавышы гына яңгырап алды. Каравыл өе. Юк, ул гади йорт кына түгел. Бөтен авыл йокыга талып, караңгылыкка чумганда да анда һәрчак ут булыр. Ул яктыны Дәниф әле бала чагында елгада ташбаш сөзеп, тамам төнгә калып кайтканда да, үсә төшеп беренче тапкыр кызлар узатканда да күреп ияләшкән. Тәрәзәсеннән сирпелгән нур йорт амбарларны гына түгел, бөтен авылны явыз ниятле җаннардан саклап, яклап торадыр кебек тоела иде аңа. Егет кыяр-кыймас кына каравыл өе ишеген ачты. Әхтәм бабай, син мондамы? Ялгызлыгын тәмәкесе белән бүлешеп утырган каравылчы бабай көтелмәгән кунакка гаҗәпләнеп карады. Күзләрендә сәерсенү белән бергә кызгану, борчылу чаткысы да күренеп алды. Сөйләгәннәр иде аны. Сәкинәнең малае армиядан гарипләнеп кайткан. Шул гарьлектән өеннән дә чыкмый икән дип. Дәниф, синме бу? Улым, узайда уз, дип урыныннан купты карт. Кайтканыңа бер гомер күрешмисең дә, ялмыйсың дамы? Каравылчы ишек бусагасыннан ары китәргә өлгермәгән егетне сыңар куңлы белән кочып алды. Аннары кунагының кулындагы таягын бөтенләй искәрмәгәнгә сабышып, аркасына ушы белән яратып суккалап куйды. Кайттым дигәнә. Әйдә, түргәрәк уз, урын җитә монда, күңелең иркен булса, шулай бит. Шулай диде дә егет үзенең җайсыз хәрәкәтләреннән уңайсызланып сүзеннән бүленде. Әхтәм картның киң маңгайына тормыш сукасының авыр төрәннәре сызган буразналарны тигезләргә теләгәндәй сыңар кулы белән тырмалап ала торган гадәте бар. Аңа ярымы Дәниф үзе дә сизмәстән чәчен бармаклар белән артка таба тарап куйды. Бер мизгелгә өй эчен тынлык биләде. Ләкин ул озакка сузылмады. Яшь аралары шактый булуга карамастан, бер-берсен якын күргән ике авылдашның ниһаять очрашуларына ышану өчен кирәк булды бу тынлык. Юк, зарланырга килмәде монда Дәниф. Егет кешегә зарлану уят. Тик менә күңелдәге борчу, ярсуны эшкә бикләп йөрүе кыен икәнле. Алар авыр таш төсле каядыр төпсез чоңгылга өстери. Егетнең барысы хакында да сөйлисе, эшен бушатасы килә. Ләкин менә сүзе генә табылмый. Кайтканнан бирле кешеләрнең кызганып караулары ярасына тоз сала. Аңа бүген фронтовик Әхтәм бабай кебек авылдашларының аңлавы, ярдәме кирәк. Башкалар кызгандылар ни дә кызганмадылар ни. Аннан гына өзелгән аягы кире үсмәячәк. Китек күңеле генә кимсенәчәк. Әхтәм бабай исә башка. Ул да бит сугыш аркасында гомер буе чулак булып дөнья көткән кеше. Аңлар ул Дәнифне, аңламый калмас. Әхтәм картның йөзе кырысланды. Егет моны күреп улы кешене борчып йөрим бугай дип үкенә үк башлады. Тик ялгышты. Каравылчы аның килүенә ачуланырга уйламады да. Хәтта берникадәр вакытка кунагын бөтенләй онытты кебек. Җанын сугышка карата чиксез нәфрәт биләп алган иде карт солдатның. Бу мәлендә ул бәлким яу курында ятып калган авылдашларын, хатыны янына сыңар кул белән кайтып кергән чакларын уйлагандыр.
һәм тагын әллә никадәр жан өшеткеч хатирәләре яңарганdır. Хәтер бер кузгалса тиз генә туктатырмын димә. Тынлыкны гарипләрнең өлкәне эзде. Карыйм да инем аптырыйм. Борын астында кипмәгән бала-чага идең үзең булай. Әмма миннән дә картырак күренәсең. Яшәгән яшь тигез булмаса да, түгелгән яшь тигезләшкән бугай безнең. Ну ничего, иратның кадере аяк-кулда гына түгел аның яшьти. Шул вакыт аның сүзен тыштан ишетелгән тавыш бүлде. Егет белән карт бер-берсенә карашып сагаеп калдылар. Бабакай, син андамы? Көтәм, һаман кайтмыйсың. Күрәсем килеп сагынып биттем үзеңне. Ишек ачып сөйләнә-сөйләнә кирип килүче кеше Әхтәм картның шәһәрдә укучы оныгы Гүзәл иде. Кичкә калсам да авылга кайтучы машина табылгач утырып кайткан булам, диюгә кыз Дәнифне күреп телсез калды. Егет исә бер мизгелгә үзенең гариплеген дә, култык таякларын да онытып, шатлыгыннан кызны кочарга омтылды. Тик аздан гына егылмый калды. Тораташ булып басып торган Гүзәл сораулы карашын бабасына күчерде. Карт аның шарасызлыгын сизенде. Кызым, менә Дәниф кайтты. Хәл белешергә килгән. Син генә ул шәһәреңә китсәң кайтмый ятасың. Бәй, кызым, Дәниф белән нигә күрешмисең? Авылдашың армиядан кайткан, ә син исәнләшми дә карап торасың. Бабасының сүзләре Гүзәлне ойнатып җибәргәндәй булды. Кыз акрын гына егеткә якынлашты. Дәниф кулын кызга сузды, аннары иңнәреннән кочты. Дымлы күзләрендә шатлык, сөенеч тантана итеп алды. Гүзәл бабасыннан читенсенеп, читкә тайпылгандай итте. Кызым, озак көттергән бу юлы. Әбиең көндә капа төбенә чыгып карый башлады инде үзеңне. Картларны алай онытырга ярамый. Кайтып булмады шул, бабакай. Гүзәл көч-хәл белән үзен сөйләшергә мәҗбүр итте. Бүген дә машина туры килгәнгә генә кайттым. Калтырап чыккан тавышы бүленеп калды. Сүзен әйтеп бетерә алмады. Йөзе янганда тотылган кешедәй кызарды. Ялганда тотылган кешедәй кызарды. Бабасына туры карарга кыймый, бусага янына барып басты. Карт оныгының нилектән булай югалып калуын яхшы аңлый. Аның Дәниф белән хат алышуын, бер-берсенә гышык тотуларын күптән белә. Бәхетле парларга санап йөрде ул аларны. Тик син көткәнчә генә булса икән. Дәниф Гүзәл белән юллары кисешәсе көн турында күп уйланды. Бу очрашуга госпитальдә яткан тавык әзерләнә башлады. Кайтыр, очрашырлар һәм икесе ике юлдан китәр. Авыр булса да түзәр. Әмма кыз күңелендәге кызгану хисен үз файдасына кулланмас. Бәлки әле Гүзәл башлап үзе китәр, ул вакытта да рәнҗемәс. Аның бу хәлгә төшүенә кыз гаеплемени? Гүзәлнең үз юлын үзе сайларга хакы бар. Балалар, мин кайта торыйм, дип Әхтәм карт кузгала башлады. Яшьләрнең сүзе яшьләрчә булыр инде ул. Нәкъ шул чакта егет белән картның карашлары очрашты. Кара аны, тәнеңнең гариплегенә сылтап мәхәббәтеңне җуйма, җаныңны гарипли күрмә, дип кисәтте гүя Әхтәмнең күзләре. Тик ул буларны әйтмәде. Бары, ярый инекәш, кыенсынма, өйгә кунакка кил, дип кенә куйды. Әхтәм карт чыгып китүгә, йорт эче хуҗасының сыңар җиңе кебек бушап, өнсезләнеп калды. Яшьләр сүзе нидән башларга белми аптыраштылар. Дәниф тәмәке кабызды. Ул арада Гүзәл бөтен барлыгын җыеп сүз башлады. Күрше Сәлимәне шәһәрдә очраттым. Ул миннән сөенче алды. Машинасына да утыртып алып кайтты. Ләкин ул синең булай кыз уйлаганын әйтергә куркып сүзеннән бүленде. Егет булдыра алган кадәр үзен тыныч тотарга тырышты. Хисләренә бирелеп китсә, дуамалланып ачулана, үртәлә башласа, кызның куркытуы бар. Әмма кыз алдында гарип булып чарасыз утыруын аңлаган саен ачуы кабара. Нәрсәнедер җимерәсе, кырасы, кемнәрдәндер үч аласы, тавышы карлыкканча кычкырасы, сүгенәсе килә. Әхтәм карт белән икәүдән икәү генә утырганда җиңелрәк иде аңа. Ул яшәгән бит, мин дә бер сер бирмәм дигән өмет җылыта иде егетне. Хәзер аның алдында бер күрергә зар булып хыялланган фәрештә, мәктәп елларыннан ук күзе төшеп, якын итеп йөргән кыз. Авыл гомерлеккә таякка калып, яшәү мәгънәсен югалткан гарип. Дәнифнең мие кайнады. Куллары белән чигәсен уарга кереште. Гүзәл кызганудан еллар чиккә җитеп, егетнең алдына тезләнде. Дәниф ни булды? Сугышта. Ник бардың анда? Сорап тормадылар. Дәниф, тынычлан, бәгърем, син исән. Син авылда? Мәгънәсезлек.
Егетнең кинәт кычкыруыннан Гүзәл читкә тайпылды. Чәченнән сыйпап юатырга сузган кулын сискәнеп кире алды. Мәгънәсез сугыш, мәгънәсез тормыш, яшәвемнең кызыгы юк. Гүзәл, күрәсеңме? Дәниф кинәт култыкта аякларын өскә күтәрде. Менә буларга калдырдылар мине. Ярсудан егетнең күзләрен кан баскан иде. Шулай да ул үз-үзен кулга алды. Кызның куркуыннан агарынган йөзен күреп, айнып киткәндәй булды. Ирене дерелдәде. Гүзәл, кит, мин сине куркытам. Мин шулай куркыныч кеше хәзер. Нервларымда не все в порядке. Ул акрын гына аякларын янына куйды. Таякларын янына куйды. Башын тотып ыңгырашты. Тыштан ишетелгән яңгыр тавышына егетнең үксүе кушылды. Өйдә әни карый да елый, үзе миңа сиздермәскә тырыша. Без бит әле яңа өйдә салмакчы идек. Гүзәл калтыранып елый, егетне кочып алды. Ышанмыйм, Дәниф, төш кенәдер бу. Кызның күз яшьләре егетнең йөзенә тамды. Аныкы белән бергә кушылды. Куллары егетнең битен иркәләде, иреннәре күзләрен үпте. Ике яшь йөрәкнең бер-берсенә сыйнып елауларына бердән-бер шагыйрь тәрәзәгә сыланып яуган көзге яңгыр булды. Дәниф никадәр авыр булса да күңелдәгесен әйтми түзә алмады. Гүзәл, син үз юлың, үз тормышың белән яшә, бәхетле бул. Менә ал, дип ул куен кесәсеннән чит-читләре мәрелгән кулъяулык чыгарды. Исеңдәме, теге вакытны синең кулъяулыкны күргәч көлгән идем. Бабайларны сугышка озаткан әбиләрдән кимен куймыйсың дидем. Тик анда ут эчендә генә иң кадерле бүләк булуын аңладым. Утлардан саклап алып кайттым мин аны. Бердән-бер мәгънәле эшем шул булды. Рәхмәт сиңа бүләгең өчен, көткәнең өчен. Хәзер инде кире кайтырам. Синең үз юлың. Гүзәлнең куе кара керфекләре арасына яшеренгән зәңгәр күзләре яшьләнеп, төпсез күлгә охшап калган иде. Күңелендә исә егеткә карата якын итү, кызгану һәм яртату хисләре буталды. Ул уйларыннан аерыла алмый озак кына басып торды. Кинәт кулындагы кулъяулыкка күзе төште, сискәнеп як-ягына карады. Шунда гына ялгызы басып торуын абайлады. Атылып диярлек өйдән чыкты да баскычта тукталып калды. Әйтерсең, тормыш сынавы авыр таш төсле гәүдәсенә асылынды, көчен алды. Яшь тулы күзләре генә алга омтылып төнге караңгылыкка төбәлде. Каравыл өйеннән шактый ара китеп өлгергән шәүлә төн караңгылыгында эри барды. Кемнәндер качарга телидеме, әллә дөньяның үзеннәнме? Шәүләгә фақат көзге яңгыр һәм төн карасы гына юлдаш иде. 2001 ел. Хикәя тәмам.